Бисмилләхиррахманиррахим. Фитр садақасы ол күнделік тұрмышта қолданыла тұрған әйберлерден тыш, Рамазан айынан соң ораза ғайыты күнінде өзі һәм сабый балалары үшін бирелә торган вәҗиб садақа. Әгәр ирнең хатыны һәм балалары бай булса, фитр аларның үзләре түли. Әгәр ир түләсә, савапсыз булмас. Авырлык белән яши торган фәкыйрьләргә һәм мохтаҗларга фитр садакасын бирү аларга вәҗиб түгел. Фитр садакасын ураза бәйрәме көндә таң атканнан соң гает намазы укылганчы бирү саваплырак. Ләкин Рамазан айы барышында ук аны биреп куярга да мөмкин. Фитр садакасы һәр кеше исәбеннән якынлаша 3 кило 200 грамм сылы, яки 3 кило 200 грамм йөзе, яки 3 кило 200 грамм хөрмә, яки 1 кило 600 грамм бодай. Бодай, сылы, хөрмә һәм йөзем урынына аларның бәяләре кадәр акча бирергә дә мөмкин. Бу ел фитр садақаның минималь күләме 100 сум. Һәм зәкәт чыгарышларга 600 сум. Фитр садақасын биру ул мөминнең тоткан уразасы кабул ителүгә сәбәп була. Һәм аны газаплы үлемнән һәм кабер газабыннан коткара. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Субхана зил мулки вал малаку. العزة والعظمة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا يموت سبوح قدوس رب الملائكة والروح لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار